Дуслар, мөгезләренең зурлыгы белән шаккаттыручы җан ияләре турында сөйләшәбез бүген. Сериябез боланнарга багышланган. Сәлам. Менә әйтегез әле, дуслар, сез боланнарның 51 төре барлыгын белә идегезме? Юк, мин дә белмидем. Сез бит бер-берегезгә шундый охшагансыз. Әйе, әмма айырмалы якларыбыз да күп. Мәсәлән, дөньяда иң кечкенә болан кече болан. Аның буе нибары 20-25 сантиметр, авырлыгы уртача 2 килограмм. Боланнар гаиләсенең иң ире вәкиле Поши. Шәп! Мин бит чыннан да бу турыда белмидем. Җирдә тереклек итүче боланнар арасында иң борынгысы кайсы? Төньяк боланы. Ул якынча 1,5 миллион ел элек барлыкка килгән. Бу бик күптәннән инде. Сәламәт, көчле булу өчен боланнар нәрсә ашыйсың? Барлык боланнар да үлән белән тукланучы хайваннар. Кайда яшәүләренә карап та нәрсә ашаулары аерыла. Мәсәлән, төньяк тундра боланнары мүк җиләген бик ярата. Тәмле ризык ашаганга күрә мөгезләрегез шундый нык һәм зурдыр инде. Дөресен әйткәндә, баштарак әле үскән генә вакытта безнең мөгезләр бик йомшак була. Шуңа күрә аларга кагылырга ярамый. Инде үскәч алар ныгый. Без мөгезләр ярдәмендә үзара көрәшәбез һәм кайсыбыз көчлерәк булуын билгелибез. Үзем өчен боланнар турында шундый күп яңалык ачтым. Дуслар, бүгенге серия сезгә дә ошагандыр дип уйлыйм. Киләсе очрашуга кадәр!